шул төзелгән беркетмә инде. Болар бөтенесе дә безнең халык кешеләрнең җәмәгать урынында, сәүдә үзәкләрендә, транспортта маскасыз булу. Шулай инде безнең бер факт. Автобуста маскасы булган кешегә төзелде инде. И бер магазинның хуҗасына. Алар сатучы маскасы булган инде, и сатып алучы маскасы булган. Шул ук вакытта безнең төп бурыч булып тора инде бу беркетмәләр төзү түгел, сан куу түгел, ә халыкның менә шул үзен эпидемик ситуацияне нормальләштереп, чирне булдырмау өстендә эш алып барыла. Эчке эшләр бүлегендә шулай ук без һәр көн моның буенча эш алып барыла. Участок вәкилләре үзенең административ участокларында моны тикшерәләр. Атнага бер тапкыр без гомуми бөтен личный состав белән рейд үткәрәбез. Монда инде без бөтен сәүдә үзәкләрен, автотранспорт буенча автобусларны бер кат карап чыгабыз. Әйтәсе килә, менә безнең инде әйтеп киттеләр, күбесе моны үтей. Хәзерге вакытта инде менә игътибар иткәнедер инде, сәүдә үзәкләренә бөтенебез дә керәбез, күбесе маскадан, даже перчатка кигән кешеләр дә бар инде, но арасында бар инде икешәр тапкыр, өчәр тапкыр эләккән кешеләр. Алар белән инде эш алып барыла, аларга инде җаваплылыктан күбрәк каралган инде, аңлату эше алып барыла инде. Актан эшләр бүлегендә дә гел шулай ук безнең без кешеләрне отделга без маскадан и кулларын бер кат эшкәрткәч кенә кабул итәбез. Хәзер кабул итүләрне без киметтек. Менә шул ниләр белән инде. Лич состав безнең үзебезнең эшчеләр тоже. Бөтенесе дә гел маска кулланалар, бөтен таләпләрне үтиләр. Эш бу тармакта дәвам итәчәк. Безнең инде хәзер менә бу эпидемик ситуациягә карап, әгәр дә ул көчәйсә, без эшне тагын да көчәйтәчәкбез. И тикшерүләр булып торачак. Без инде бу кайткан кешеләр буенча Луиз Мөхәммәт китте. Безгә килә списоклар, кемнәрдә әгәр дә үз вакытында коронавируска тест бирми дә госуслугага куймый икән, аларны без бер кат тикшерәбез. Аларда әле безнең бүгенге көнгә хәтле шушыны бозучылар ачыкланмады. Аның инде техник ниләр аркасында гына килеп чыкканнар бар. Ул вакытында госуслугага керми или авыр керә. Ну, республика буенча андыйлар бик күп. Аларга менә бүгенге көнгә хәтле беркетмә төзеп торалар. Шул инде 15 мең штраф язалар. Тагын бер әйтәсе килә инде район халкына, эшмәкәрләргә, сатучыларга куелган таләпләрне үтәп, халыкның сәламәтлеген саклап калуда өлеш кертергә дигән инде мин. Полициянең эше ул, без инде аңлыйбыз, бездә дә ул теге, безнең үз эшебез бар, еще бу да өстәмә эш булып тора инде. Но халыкның сәламәтлеге безгә югарырак. Без бөтен көчебезне куячакбыз райондагы куелган таләпләрне үтәү өстендә. Рәхмәт.